Сәлем. Распев кына әлегә туктатып торыйк, хөрмәтле дуслар. Мин бүген шушы матур кичкенә генә бүлмәдә фортепиано янәшәсендә тикмәгән генә утырам, чөнки бездә бүген кунакта инде татар эстрадасында 20 ел тугры тамашачыга хезмәт итүче, бик тә талантлы, бик тә яхшы сыйфатлы шәп итеп җырлый торган җырчыларыбызның, татар эстрадасы җырчыларының берсе кунакта һәм инде шоубызның чираттагы чыгарылышында безнең әңгәмәбез булыр Айгөл Бариева белән. Сәлем.